Безнең һәркайсыбыз сәләтле. Ләкин һәркайсыбыз да үз сәләтен күрәме? Мин сәләтле дип үзен ышандыра аламы? Шул сәләтен үстерү өчен ни дә булса эшлиме? Синең хыялың бар. Бәлки төгәл максатың да бардыр. Ул максатка ирешү кыен булып тоела. Ул чынга ашмаслык хыял. Тик син үзеңнең дөрес юлда булуыңны сиземлисең. Бер адым ясыйсың, икенчесен. Абынасың, тагын торып басасың, һәм бер адымнан янә егыласың. Сиңа куркыныч. Син бу эш инде барып чыкмас дип шикләнәсең. Башкалар аны яхшырак башкарыр дип үзеңне ышандырасың. Синең көчең җитмәс дип куркасың. Һәм аклану эзли башлыйсың. Булдыралган чәчләрең, яки кыенлыклар килеп чыкты, яки вакыт җитмәде. Син генә түгел, бар кеше дә курка. Һәр кайсыбыз оттырырмын дип борчыла. Ләкин эшләреңә ышанып караганнар гына җиңә. Эшке тавышыңны тыңла. Сиземләвеңә ышан. Ул сиңа дөрес юлны күрсәтер. Ни белән генә шөгыльләнүең мөһим түгел, сиңа нәрсә ышау да мөһим түгел. Акыл көчеңне куллан. Яки тән көчеңне. Үз юлыңны сүз белән дәлиллә. Яки сүзсез. Дөньяны гиз, яисә тамырларыңны барла. Сәләтеңне күрсәтү өчен һәр мөмкинлекне куллан. Чыгыш яса, яңа гаджет уйлап тап, җыр яз. Һәр кайсының да кирәге чыгар. Үзеңне үстер һәм башкаларга сиңа ярдәм итәрлек мөмкинлек бир. Һәм дусларың һәр чак ярдәм итәрләр. Һәм уңышка ирешеп, хыялларың чынга аша башлагач, син үз сәләтеңне күрә белү ничек мөһим булуын, шуңа ышану никадәр мөһим булуын, аны үстерү ни дәрәҗәдә мөһим булуын аңларсың. Сәләт мөмкинлекләр мөхите.